Әле үткән көнне 22 ноябрьдә Карамалы авылында туып үскән һәм Яңа Терешка авылында гомер кичерүче Сания Загидулла кызы Күзяева матур, олы 80 яшьлек юбилеен каршылады. Шул уңайдан аны ихластан котлап, иң җылы теләкләрен җиткерер өчен якыннары безнең почтага котлау хаты язганнар. Кызы Венера, оныгы Ләйсән, тормыш иптәше Ирек, оныкчасы Алина, Миләүшә, тормыш иптәше Александр, кызы София, кияве Илдар, оныгы Эльмира, тормыш иптәше Сергей, оныгы Варвара, яраткан әниләрен һәм әбиләрен үзләренең иң якты һәм иң җылы кояшлары белән тиңлиләр. Әниебез 1949 елны Пермь өлкәсенең Кизел шәһәренә күчеп китә. 1957 елда Азбест шәһәренә эшләргә дип юнәлә һәм анда яраткан әтиебез Тагир улы Акрам Күзяев белән танышалар. Мәхәббәтләрен сынап дигәндәй, әтиебезне хәрби хезмәткә алалар. Әниебез хисләренә тугрылыклы булып, әтиебезнең кайтканын көтә. Армиядан кайткач, 1961 елны өйрәнешеп, гаилә коралар. Туган авылларына күчеп кайтып, 3 бала бу дөньяга тудыралар. Алар үрнәккә куярлык гаилә булып яшәп, абруйлы әти-әни дәрәҗәсенә лаек булдылар. Әтиебезнең бакый дөньяга китүен әниебез бик авыр кабул итте. Алар мәңге аерылгысыз пар аккышлар сыман иделәр бит. Ләкин тигез гомер язмаган күрәсең. Кадерлебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң ылысы. Сабыр хылыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа хәерле озын гомер, кырыштайнык сәламәтлек, бәхетле, тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Озатырга әни чыгып баскан, туган йортның капка төбенә. Моңсу кебек аның күз карашы, сиздермәгәнлеге сизелә. Ничә тапкыр аерылулар күргән. 80 яшьлек инде әнием. Ылыгайган кызын озата ул озаткандай һаман бәбиен. Еламы да инде сабыр үзе. Теләк тели авыз эченнән. Безнең борчуларны алыр иде килсә әгәр аның көченнән. Һәр кемгә дә үз әнисе якын. Син дә безгә бик тә кадерле. Гомер буе ул озатмас дигән уйлар гына өзә бәгырне. Гади, сабыр, ылы җанлы да син. Кылганнарың бары изгелек. Кайгыларсыз үтсен һәр бер көнең. Бәхетләрең булсын гомерлек. Туган көннәр елда кабатлана. Ләкин кабатланмый үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык белән килеп торсын иде көткәне. Кадерле Сания апа, без сезгә сыкланып та, ак төсле килеш көндәшеп тә карыйбыз билгеле. Раббым сезгә озын, бәхетле гомерләр насыплар кылсын әле. Ә иң мөһиме, саулыктан һәм иман байлыгыннан аермасын. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Кебек нурлы әниемә багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирер
бергәдә юлатырга һәр чак әзерсин сау сәламәт булып яшә әни дуга итеп теләк телим мин сау сәламәт булып яшә әни дуга итеп теләк телим мин әни кадерлем син минем бүләк итәм сиңа җырымны әни кадерлем син минем бүләк итәм сиңа җырымны Күзләреңдә якты нурлар булсын һәм сүнмәсен өмет чаткысы рәхмәт сиңа барсы өчен әни йолдызларның син иң яктысы рәхмәт сиңа барсы өчен әни йолдызларның син иң яктысы